Исәмсез хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кыш фасылының 2нче аена да аяк бастык. Бүген 3 февраль. Студиядә сезнең белән мин Илмира Әхмәтҗанова. Теләче телевидениесенең тапшыруларын башлап җибәрәбез. Алдагы минутларда. Шәмәрдән телерадио үзәге бүген ничек яши? Авыл җыеннарында халыкны ни борчый? Чаңгы ярышларында районыбыз халкы актив катнашты. Җитәкчеләр дә чаңгыга басты. Районыбызда авыл җыеннары узды. Әлеге җыеннарда муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов, аның урынбасарлары катнашып, халыкны борчыган сорауларны өйрәнде. Бу турда алдагы минутларда. Шәткә авылында халык җыены 21 гыйнвар көнне узды. Җыен туган ягым моң бишегем дип исемләнгән концерт программасы белән башланып китте. Гадәттәгечә узган елга нәтиҗәне җирлек башлыгы ясады. Бергәлектә көч дигән татар халык әйтеме нәкъ менә әлеге авылга туры килә дә. Башка җирлекләрдән аермалы буларак, үзара салым акчасы да һәр кешедән 1000 исәбеннән җыйналган. Белгәнебезчә, безнең авыл җирлегенә 4 авыл, Шәтке, Өмәдәк, Югары Милләтәк, Удин авыллары керә. Аларда барлыгы 319 үзалык исәпләнә. Шуларның 67се даш йортлары һәм 20се буш йортлар. Калган 232 йортта 763 кеше яши. Шуларның 734 татарлар, 27 руслар, башка милләт вәкилләре 2 кеше. Берничә ел элек узган җыенда шәткеләр юлсызлыктан интегүләрен, яңа балалар бакчасы төзү зарарлыгы хакында күтәреп чыкты. Бу юлы авыл халкының зарлары бөтенләй булмады. Чыгыш ясаучылар да, авыл халкы да район башлыгына рәхмәт җиткерде. Илдус Ватынович, инде картлар сезгә күп рәхмәт әйтте. Яшьләр картлар исеменнән дә әйтәм. Шушының хәтле эшне эшләткәнгә сезнең уйга хезмәтегез безгә билгеле. Сез Шәткегә җылы караш белән карыйсыз. Шушы карашыгыз киләчәктә дә суынмасын, шушылай дәвам итсен. Шушы әйткән сүзләрегезне үтәрсен, мин аңа үтәлер дип ышанып та калам. Шунсы да куанычлы. Авыл мәдәният йортына 2016 елда капиталь ремонт ясалачак. Яңа фельдшер-акушерлык пункты төзеләчәк һәм авыл җирлеге бинасына капиталь ремонт ясалуы көтелә. Шулай ук Олы Мирәтәк авылы юлына кымлы вак таш түшәләчәк. Әлеге куанычлы хәбәрләрне дә шәткеләр сөенеп кабул итте. Шәтке иң беренчедән районда безнең 3нче авыл. Теләче үзәктән кала, Шәткендә зур авыл. Аннары тырыш хезмәттә, алдынгы һәр вакытта перспективалы. Шуңа күрә инде монда безнең ярдәм итәргә кирәк. Менә бу вопросларны хәл итәргә кирәк иде. Инде менә юлларда булды. 15нче елда бик матур итеп балалар бакчалары ачылды. Балалар да күп, 50-60 мында мәктәпкәчә яшьтәге балалар. Бер дә уйламаганда, менә безгә Ходай насыйп итте, шушында яхшы инвестор Рафаэль Мөхәммәтович Галямов, Илдус Махмудович, шулай туры килде, удачны. Инде теге диндә булгач, Аллага шөкер дигән шулай туры килгәндер. Менә барысына туры килеп, Шәткә бик матурлана бу эшләп китте. Булсынга дип яшәүче халык үз сүзен әйтә белде. Хуҗалыкта эшләүчеләр айлар буе хезмәт хакы алмыйча тилмерде. Бу юлгы җыенда Агролак ширкәте җитәкчесе хезмәткәрләргә узган елның декабрь аена хезмәт хакы түләнеп беткәнлеген әйтеп узды. Шәткә авыл җирлеге башлыгы үзенә ярдәм иткән авыл халкына рәхмәтен җиткереп, иң актив кешеләргә истәлек бүләкләре тапшырды. Районыбызның авыл җирлекләрендә узучы халык җыеннары әле дәвам итә. Эшлекле формада барган җыенда район башлыгы, аның урынбасарларының катнашуы килеп туган мәсьәләләрне хәл итәргә мөмкинлек бирә. Районыбызның күренекле шәхесләренең берсе Мансур Газизов шушы көннәрдә туган көнен билгеләп үтте. Аның юбилее белән муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов һәм Казаннан кайткан мәртәбәле кунаклар тәбрик итте. Шушы көннәрдә район хакимиятенең утырышлар залында эшлекле шимбә киңәшмәсендә муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов ветераннар советын җитәкләүче Мансур Газизовны 70 яшьлек юбилее белән тәбрик итте. Гомер буе хезмәттә кайнаган райондашыбызны башкаладан кайткан мәртәбәле кунаклар да тәбрик итте. Аңа мактау грамоталары, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Мансур Газизов белән бергә эшләгәннәр ветеран хакында бары уңай фикердә.
Мансур Мизарович турында чыннан да бик күп сөйләргә була. Мин аның белән узган гасырның 80нче еллар уртасында танышкан идем. Сава районында райкомның авыл хуҗалыгы бүлегендә инструктор буларак. Ул вакытта ул Илешә колхозын җитәкли иде һәм республикада иң зур хуҗалыкларын берчә сарык үрчетү буенча. Әйтергә кирәк, ул бик көчле шәхес, укыган, эрудированный дип әйтәсем килә. Төрле темаларга аның белән һәр вакытта дагын сөйләшергә була, эш алып барырга була, ышанычлы кеше. Бүген без аның белән юбилейна дип кайттык 70 яшенә. Мин аңа чын күңелдән, аңа, аның семьясына бәхет, шатлык телим, узак итеп бергәләп эшләргә язсын. Бүгенге көндә ул ветераннар советы җитәкли, эшен уңышлы алып бара. Республикада күренекле шәхес, авыл хуҗалыгы министры Марат Отович Әхметов исеменнән аңа рәхмәтләр тапшырды. Һәрчак актив, җитез Мансур Газизов бүген дә ветераннар советын җитәкли, тормыштан ям тәм табып яши. Шәмәрдән радио-телевизиягенә 20 ел тулды. Үзәк бүгенге көндә ничек яши? Нинди яңалыклар, үзгәрешләр бар? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Шушы көннәрдә Шәмәрдән радио-телевизиягенә 20 ел тулды. Телевизиак булдыру зарурлыгы 1980 елда барлыкка килә. Бу мәсьәләне Саба, Купмара, Балтач районнарында яшәүчеләр исеменнән халык депутаты Туфан Миңнуллин күтәреп чыга. Безнең Шәмәрдән телецентры 1991 елда төп төзелә башлаган. Инде финанс яклары начар булу сәбәпле ул төзелеп бетмәгән. Шунлыктан безнең 1995 елда финанс ягы яхшырып киткәч, Шәмәрдән телецентры төзелә башлады. Радио-телевизиягендә 20дән артык кеше хезмәт куя. Хезмәткәрләр югары техник белемле, бер смена тәүлек буе эшли. Алар халыктан кергән гозерләрне язып бара. Инженерлар, электромеханиклар урыннарда булган кимчелекләрне бетерү өстендә эш алып бара. Төп эшебез безнең халыкка радио-телевидениене яхшы качествода күрсәтү, тапшыру. Булай инде без аны вакытында профилактика эшләрен уздырабыз, төрле ремонт эшләрен вакытында план буенча башкарабыз. Безнең туктау дигән оборудованиеның туктап тору дигән андый әйбер булырга тиеш түгел. Безнең оборудование гел эшләп торырга тиеш, шуңа күрә контрольдә көчле. 2014 елдан башлап Литай абонентлары һәм спутник тәлинкәләре булмаган гаиләләр дә телевизордан түләүсез 10 канал карый ала иде. Хәзер аларның саны 20гә җитте. Киләчәктә каналлар саны тагын да арту ихтималы бар. Төп безнең бу федераль каналлар тоже контрольдә тора торган. Литай, шулык Литай, шулык Триколор, алар башка организация, алар шулык үз урыннарында калачаклар. Безнең нәрсәсе белән уңайлы, безнең бу халык айлык түләүсез карый ала телевидениене. Яхшы качествода, яхшы сыйфатлы дип әйтим инде, качествода карый ала. 20 канал, безнең бүгенге көндә 20 канал цифровой телевидение күрсәтә. Киләчәктә Алла бирсә дип әйтик инде, планлаштыра яңадан безнең региональ каналларын. Шәмәрдән радио-телевизиягы янында 252 метрлы мачта урнашкан. Шулай ук 9 районда барысы 33 мачта тора. Теләче районына 33 мачтаның 3-се туры килә. Ул телевизияк биреп җиткерә алмаган сигналларны җиткерә. Телевизиякта инженер вазифасын башкаручы Рамил Җаббаров яшьлегендә югары уку йортын тәмамлап бирегә хезмәткә кайта. Үзәктә урнашкан хисапсыз техник җиһазларны төзәтү, килеп җибәрү аңа берни тормый. Бу өлкәдә эшләргә сәләт һәм кызыксынучанлык кирәк дигән фикердә Рамил абый. Менә шы телеүзәктә кайчаннан бирле эшлисез икән, ни өчен менә шушы өлкәгә кирип киттегез икән? Һәм менә сезнең эш нидән гыйбарәт, шулар турында әйтеп китегез әле. Мин 95 елдан бу предприятиедә эшлим. 93 елны Казанский авиационный институтны бетердем, радиотехнический факультетын. Шуннан бирле мин 2 елдан соң бетергәннән соң мин бу эшкә кирдем аннан соң. Менә сез эшли башлаган вакытта
бердә бөтенләй икенче төрле булгандыр инде. Хәзер оборудованиеларыгызда яңадыр, менә бу турыда да әйтеп китегез әле. Үзгәрешләр булдымы шул еллардан бирле? Үзгәрешләр бик каты булды монда. Беренче передатчиклар монда ламповый куйган идек. Ламповый передатчиклар эшләде. Хәзер инде твердотельный передатчиклар алыштырдык аларны. Һәм хәзер цифровой телевидениедә керде инде. Ике передатчик куйдык цифровое телевидениега. Шәмәрдән бистәсендә урнашкан матч та республикада иң зурлардан санала. Киләчәктә телевизион каналларына HD форматы аша да карау мөмкин булыр дигән фикердә бирде эшләүчеләр. 395 торак пункттан 200 мең кешегә телевизион программалар карау, радио тыңлау мөмкинлеге биргән Шәмәрдән радио-телевизиягә заман белән бергә атлап, һәрчак яңалыкка омтыла. Илмир Ахмаджанова, Диас Касимов, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Чаңгыда йөрү сәламәтлек өчен файдалы. Узган атнада районыбызның чаңгы базасында чаңгы ярышлары үтте. Бу хакта тулырак алдагы минутларда ишетә алырсыз. Соңгы елларда чаңгыда йөрүчеләрнең саны тагын да артты. Чаңгы базасы янында узган бәйгедә катнашучыларның күп булуы шуның хакында сөйли. Теләче районы яңадан торгызылуга 25 ел тулу уңаеннан үткәрелгән спорт бәйгесендә Теләче муниципаль район башлыгы да катнашты. Чаңгы ярышында иң элек мәктәп укучылары үз көчен сынады. Аннары оешмада эшләүчеләр бәйгене дәвам итте. Чаңгы ярышында катнашкан өлкән яшьтәгеләр вакытыбыз, мөмкинлегебез булганда теләп чаңгыга басабыз ди. Нужно и чаще. Для своего здоровья, для дыхания хорошо. Бәйгедә 100дән артык чаңгычы катнашты. Көн буранлы булуга карамастан, аларның кәефләре күтәренке иде. Ярышта быел гына чаңгыда йөри башлаганнар да булды. Саф һавада чаңгыда йөрү үзе ни тора дигән фикерне җиткерде Рифкат абый. 20 көн йөрим бугай. Шулай гынамы? Быел менә бастым чаңгы. Ничек менә соң хисләр ничек яхшы йөреп кайттыгызмы? Авырмы? Көн Бүген көн авыр инде. Башка көннәр җиңелрәк. Но йөрәнәм инде менә хәзер. Киләсе еллар исә беренче урынны алыр. 70 яшь тулганлык. Елдагыча район газ хуҗалыгы, район эчке эшләр бүлеге, Теләче урта мәктәбе командасы чаңгы ярышларына зур әзерлек белән килгән. Теләче урта мәктәбе укытучысы Зөлфия Салихова 40 яшькә кадәр булган хатын-кызлар арасында үткәрелгән ярышта беренче урынны яулады. Аллага шөкер, быел да гына шушы трассага чыгып басуым белән бик сөйнәм. Аллага шөкер. Чаңгыга кечкенәдән үк инде 4-3 классларда баскандыр. Без шуга намлы чаңгылар юк, яга чаңгыдан башладык. Аллага шөкер, ярышларда 8 классларда катнашып, беренче урынга чыктык. Хәзер дә чаңгыда шулай, Аллага шөкер. Ә менә бүгенге һава торышы начар йогынты ясамый микән шуларга? Начаррак, конечно, аңа карап тормыйбыз, шуга без ярый, әйбәт. Чаңгы ярышында районыбыз башлыгы Илдус Зарипов та катнашып, беренче урынны алды. Аның урынбасары Айрат Саткуллин спортны ярату үзебездән тора ди. Погода әйбәт, һава әйбәт главный. Чаңгыда шул вообще спорт һәр вакытта кирәк. Ул сәламәт яшәү рәвеше. Шуңа күрә инде райондашларыбызны икенче ярышларга күбрәк чакырып калабыз. Спорт иң беренче ярата алмассыз шулай, шуңа күрә инде кеше үзе теләп катнашырга тиеш. Чаңгы ярышы азагында җиңүчеләргә ярышны оештыручылар тарафыннан әзерләнгән истәлек бүләкләре, мактау грамоталары тапшырылды. Тоя белгән кешегә салкын кышның үзенчә матурлыгы, хузурлыгы бар. Табигать белән гармониядә яшәү кешегә саулык һәм күңел көрлек өсти. Кышын чыныгу мөмкинлекләре җәйгә караганда күбрәк ди спортчыларыбыз. Чаңгыда йөрү кояш, һава, хәрәкәт белән чыныгуда. Чаңгыда шуып, тимер аякта йөреп, кышның матурлыгын күреп, сәламәтлегебезне ныгытып калыйк. Илмир Ахмаджанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, редакция почтасына килгән котлау хатына тукталабыз. Әлеге котлау Баландыш якларына юллана. Баландыш авылында яшәүче Хәйретдинов Вәкил Борхан улының 7 февральдә 60 яшьлек юбилее. Кадерле җизнәбез, сине 60 яшьлек юбилең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, апайыбыз Мәдинә белән бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Һәр вакыт шундый ярдәмчел, туган җанны, якты йөзле булып кал. Һәр ирешкән уңышларга куанып,
бу тормышта кадерле кеше булып яшәргә язсын. Туачак таңнарың һәрчак нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын сиңа картлыкта. Котлы булсын җизни туган көнең, без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык исти безнең йөрәккә. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыңнан уссын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Иң изге теләкләр белән Теләчедән Насыйбуллиннар, Баландыштан Мубарак Шиннар, Сабадан Захидуллиннар гаиләсе дип төгәлләнә әлеге котлау хаты. Хөрмәтле Вәкил абый, без сезне гомер бәйрәмегез, туган көнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәр вакыт шулай туганнарыгыз янәшәсендә шатлыкка, бәхеткә төренеп яшәргә насыйп булсын. Çiğelerge salkın jiller, orlar sibir hisselerde. Eli bit eline, immatur meline. Yaşı başlayan kızı gibi, şap bölüp temelgine. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Yükselerge basıp gelip Malalar selerden. Yüreğim yaş yüreğim nice yaş bir selerden. Elbit elegine immatur melegine. Yaşı boşlagan bızı gibi şap bilip temelgine. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Küttür şok dünyasında jinlerini sızganıp, eğlenip bir qaraganda durmaz üçün kızarıp. Eli bit eligine, immatur melligine. Yaşı başlagan kız gibi şak bilip temelgine. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Ey gönül bir vakit bir, doğan bir balkırga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Yürekte kıyaşıp, tan bulup batarga. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушы урында Теләче телевидениесенең тапшырулары ахырына да якынлашты. Мин Илмир Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Кичләрегез имин, хәерле үтсен.
25-й Республиканский телевизионный молодежный фестиваль эстрадного искусства «Созвездие Йолдызлык-2016» объявляет об открытии нового фестивального сезона. Зональные финалы пройдут в городах: город Казань с 1 по 28 февраля, Лениногорск с 1 по 2 марта, Сарманово с 5 по 6 марта, Набережные Челны с 9 по 10 марта, Муслюмово с 12 по 13 марта, Черемшан 15-16 марта, Арск 19-20 марта, Кукмар 23-24 марта, Апастово 26-27 марта, Зеленодольск 30-31 марта. Официальный партнер фестиваля ПАО «Татнефть». Фестиваль проходит под патронажем президента Республики Татарстан Рустама Нургалеевича Минниханова. Әйдә башлыйбыз Мишат? Әйдә, башлап карыйк. Уйландырып. Зөлфирә, болай булмый бит инде. Терелергә кирәк. Уйландырып, моңландырып, аппак кар коела. Тәүге карлар, тәүге ярдай, йөрәккә уела. Җанны телеп, бөтерелеп, аппак карлар ява. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Җанны телеп, бөтерелеп, аппак карлар ява. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Онытылмай, оныттырмай, Эшләремә кереп, эреп юкка чыгар бу кар, тәүге сөю кебек. Җанны телеп, бөтерелеп, аппак карлар ява. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Ой, рәхмәт, Касыр конверсияңны. Кавышалмай сагышланган йөрәк мәңге яшәр. Җиргә төшкәнче үгереп, бетә беренче кар. Җанны телеп, бөтерелеп, аппак карлар ява. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Җанны телеп, бөтерелеп, аппак карлар ява. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә калар. Ай нурынан үзіп алған
bir gülüm. Her mizgilde şeşlerimden sıypağan nazlı jilim. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga da kilimi ayırılasın. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga da kilimi ayırılasın. Sin bitminim tong bılbılım, irkele bu yatuşum. Bir yılmayıp göz sirpüden canımlı жылытuşum. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga da kilimi ayırılasın. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga da kilimi ayırılasın. Benim güller taşım, sindey kişi bik sirek. Uçta düşken tatlı jilek, sin bitmina bik kirek. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga da kilimi ayırılasın. Dalga konup kanat kağıp sayragan sanduğaşım. Bir güne minutlarga